Tаңнарда гармон уйнадың, тирә-як тынып калды. Гармон моңына тирбәлеп, гөлләрдән чыклар тамды. Гөлләрдән чыклар тамдылар. Әйтерсең, күз яшьләре. Ишетелеп китте кинәт, әнкәйең эндәшкәне. Таңнарда гармон уйнама, моңлы булырсың, балам. Бу дөньяда моңсызлар күп. Ниләр кылырсың, балам? Таңнарда гармон уйнадың, әнкәңне тыңламадың. Күрекләрен сузып суздың, телләрен гөлгә манып. Тирәккә моң түгелә, еласын, елаганнар, йоклар йокларын бүлеп, сөйгәнен уйлаганнар, сөйгәненнән сөелеп тә, сөелеп туймаганнар, мең газаплы мәхәббәттән өметтен җыймаганнар, еласын, елаганнар. Гармунчыны тиргәмәгез, гармуны елатадыр, бәлки үзенең яшьлеген елатып уятадыр. Гармун телләре исәпсез, гомерләр тик бер генә. Гармун күреге сузыла, сузылмый гомер генә. Моңлы гомерләр җитешми, моңсызлар күбрәк әле. Моңсызларны уятырга гармуннар кирәк әле. Гармуннар кирәк.